Здравствуйте! Здрасте! 45-й номер дом где, а? 45-нче йорт диге. Син татармыни әле? Миңа 45-нче йорт кирәк иде. Нәрсәгә соң ул сиңа? Ну, кирәк иде инде. Әнә ул 45-й номер дом. Ишек алдында. Рәхмәт. Авылдан килдеңме? Авылдан. Кайсы авылдан? Ә син кайсы авылны беләсең? Кара, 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 сөйләшеп торган була тагы. 45-й. Я, әйтине, кайсы авылда? Ераклы. Шундый авылда бармыни? Бар. Кайсы районда? Әлки районында. Андый район да бармыни әле? Кая икән соң ул, ә? Саесканның койрык астында. Болар барысы да коры фәлсәфә генә. Синең юк кына нәрсәләрдән дә фәлсәфә ясый торган начар гадәтең бар. Менә бармак авыртса бер фәлсәфә, яңгыр яуса икенчесе, ә инде менә сөрем исе чыкса башкасы. Һәм менә мин шуның ише юк бар нәрсәләрне тыңлагач, ирексездән укымышлы булу бар кешегә дә килешеп бетми дигән фикергә киләм. Син нинди тупас, Нил. Соң моның нәрсәсе тупас инде? Әгәр дә эшең шулай икән, берәр шөгыль тап үзеңә. Эшләгән кешенең сагышланып утырырга вакыт калмый аның. Әгәр дә сиңа монда кыен икән, авылга китеп тор, шунда укыт. Я булмаса, үзең Мәскәүгә барып укы. Боль кайда, ягъни ул кая китте? Театрга? Ә нигә? Юк, мин болай гына, гомумән сорыйм. Сиңа ул кирәкме? Юк, кирәк түгел. Әлегә кирәк түгел. Ә гомумән әйткәндә һәрвакыт кирәк. Шайтан алгыр буталып беттем. Әфәнделәр, әйдәгез, миңа самовар әзер, әйдәгез. Менә хәзер чәй эчеп алсаң әйбәт булыр иде ул. Бәлки капкалап алырга да берәр нәрсә табылыр. Соң әлбәттә инде. Югыйсә мин менә бу адәмгә карыйм да көнләшеп куям, бик гөнаһлы бәндә. Көнләшмә, көнләшмә, ашап бетердем инде. Мин дә барам. Минем әле тагын ярты сәгать вакытым бар. Дежурлыкка киткәнче бераз ял итеп алыр идем. Болай да бата. Петр Васильевич! Петр Васильевич, сез барасызмы? Әгәр дә рөхсәт итсәгез. Мин бик теләп рөхсәт итәм. Кулыгызны. Парлашыгыз. Карасана, карасана, безгә бит, безгә җырлыйлар, бөтенләй төбәп җырлыйлар. Галиябану сылуым иркәм диме? Аппагым диме? Ай, яй усалларга көй дә чыгарып өлгергәннәр. Кара син боларны. Ишеттеңме? Нәрсәне? Нәрсәне, нәрсәне? Яңа гына безнең яннан җырлап үткәннәрен дим. Ишетмәгән кая? Шушы безнең тыкрыктан гына үттеләр бит. Яңа көй дигән булалар ич, әллә безне ачуландырмасын өчен жюри шулай әйтәләр. Яңалыкка яңа инде анысы. Кичә Бортас базарында ук ишетеп кайттым инде мин аны. Ой, Аллам. Бигрәк безгә төбәп җырлаган кебек инде. Әллә Галиябануга атап чыгарганнар? Кичә Бортас базарында Камали әйтә, бу ди Бәдри абзый ди сезгә ди төбәп җырлаган кебек килеп чыга бит инде ди. Төбәп җырласалар да ярарлык бит ди. Көлә үзе бәдбәхет. Ой, Аллам! Халыкка җитә кала инде ул атасы. Шулай ук урам кешекләренә дә сыныкка сылтау табылып кына тора. Ой, Аллам! Җырларын да бит сайлап кына җырлыйлар, ә? Тимә, тимә, хатын, тимә, җырлый бирсеннәр. Безгә чыккан көйме түгелме? Җырый бирсеннәр. Шунда да инде килешеп бетми, уңайсыз тоела. Син үзең дә азрак катырак тора белмисең. Синең ниндилеңне белгәнгә күрә, алар менә шулай ачыктан-ачык җырлый бирәләр. Азрак мин әйтәм, катырак тора белсәң, болай кыйланмаслар иде, ди атасы. Ой, ярар. Бар! Бар чыгып бәйләнеп кара син аларга. Каш төзәтәм дип күз чыгарганын күр дә тор. Яңа пешкән алма кебек син Галиябанулар урынына авызларын алыптай, тешкәйләрен тарактай дип җырлаганнарын ишет тә тор. Ой, Аллам, Аллам. Әле ничек дип җибәрәләр бит, ә? Кашың кыйгач, битең кояш ди бит. Әй, шул. Нәхи! Кил әле монда, кил әле, кил әле, Нәхи. Монда. Нәхи. Утыр әле, утыр, утыр. Син инде, Нәхи, телевизор карамыйсың инде ул, ә? Юк, карамыйм. Шуңа берни белмичә ятасың син. Белмәгәннең башы авыртмый бит. Хәер, мин үзем дә телевизор карамыйм. Улым кайтып сөйләде ул хәбәрне, улым. Син әзерме? Мин сиңа хәзер диктор булам. Ишетерсең ишетмәгәнеңне, ярыймы? Ва, дөрес, дөрес, Нәкыйп, мә. Тот әле. Менә, куй колагыңа. Диктор булам, диктор. Алло! Ишетеләме? Ишетелә, ишетелә. Ярар. Син әзерме? Тыңла, сөйлим. Бүген СССРдан чыгып китүчеләр һәм СССРга кире кайтучылар өчен яңа канун кабул ителде. Әлеге канун нигезендә илдән чыгып китүчеләр һәм илгә кире кайтучылар өчен рөхсәт визасы кирәк булмаячак. Ишетәсеңме, картлач, бу ни дигән сүз? Үз илеңә кайта аласың. Тимер пәрдә күтәрелә. Ярый, булса булыр. Менә тагын бер кат Мирфатыйхныкылар белән танышып узыйк. Мин үзем Мирфатыйх, гаилә башы, хатыным Гөлмәрьям, өлкән улым Мидхәт, төпчек улым кем әле? Әнәс. Әнәс инде. Һәм уртанчы улым красавец, спортсмен. Оле, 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 оле. Җәмил чемпион! Булды, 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 булды. Чынлап та. Чынлап та нинди икән ул хәзер, ә? Зоя, мин хәзер ярыймы? Барып киләм дә, кайтам. Нәрсә? Кайтырмын мин сиңа, керттеләр ди. Сәер килеп чыкты шул әле бу. 17 ел гомер узган да киткән бит, ә. Шулай. Мәктәпне тәмамлап әни белән саубуллаштым да укырга киттем. Бар да менә алда, алда булып тоела иде. Институтны ташладым, авылда укытучы булып эшләдем. Ул чагында да иң әйбәте гел менә алда, алда булып тоелды. Госпитальдә бинтка уралып яттым. Ул чагында да Ул чагында да алда иксез-чиксез озын гомер иде. Ә аннары ул чагында да ул чагында да бар да әйбәт булып тоелды. Менә инде күз ачып йомарга да өлгермәдем, алда берни дә юк, артка әйләнеп карасаң, артта да берни юк. Тамара Васильевна!